Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә язучы Марсель Галиев. Кеше әдәби зат шур заман катлауы тормый бу. Күрәсе килгәндә күрә, җылысы килгәндә җылый. Мәскәүдә федераль татар милли мәдәни мөхтәриятының киңәйтелгән утырышы узды. Bütün оешмалардан вәкилләр катнаштылар. 115 кеше катнашты безнең. Яңа рәис сайладык, яңа башкарма директор, яшьләр килде бездә хәзер. Ижауда татар теле укытучылары тәҗрибә уртаклашты. Интернет аша китаплар укырга өйрәтү, кызыксындыру, төрле характерлардагы эшләр эшләтеп аларның белемнәрен киңәйтү бит безнең төп максат. Башкортстан татарларының милли үзәге Уфа Нур театрына 30 ел. Аллаға шүкір, тормышыбыз балқып тұра, спектакльләребез уйналып тұра, зрительный залларыбыз тулып тұра, олдағыда дашлы яшәргә ясып. Бүгінгі шәхесләр сәхифәсендә чатыр таулы, гаҗәеп табигатьле Азнака якларында туып үскән әдип турында сөйләрбез. Марсель Галиев үткен телле шагыйрь дә, прозаик һәм публицист та. Моңа өстәп әле ул рәссам да, һәм бу аның иҗатында да чагылыш таба. Быел Марсель Галиев 75 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Юбилей кичәсе Сәйдәш мәдәни үзәгендә узды. Чарага дуслары, каләмдәшләре һәм аның иҗатын сөюче тамашачылар килгән иде. Шәхесләр сәхифәсендә Тукай премиясе лауреаты, танылган язучы Марсель Галиев. Интересно, что у тебя Азраиль не был, кедр ялп ятайны. Бала чагында рәссам булырга теләгән ул. Фотосурәткә төшерергә ярата, гап-гади чәчәктә урман ияләре, җәнлекләр, тагын әллә нинди җан ияләре күрә. Марсель Галиевның әлеге күрә белү сәләте әсәрләрендә дә чагылыш таба. Ул үзе бер иҗат дөньясына, безнең тел байлыгына алып кирип китә торган үзенә бер дөнья. Чөнки ул ничектер рәссам күзлеге белән карап яза. Ул рәссамнарча фикер йөртә, һәр язган сүзе ул үзенә күрә югары поэзия шикелле, хәтта проза язганда да. Без инде Язучылар союзында бергә эшләдек. Туфановый рәис иде ул вакытта. Безгә инде ул вакытта әле күп журналлар, гәзитләр чыкмыйдыр. Иделнең Алмалахы гына бар, әле Идел журналы юк иде. Салават күпере юк иде ул вакытта. Шуңа күрә biz инде кызык өчен дә түгел, күңелле булсын өчен дә Дивар газеты чыгарадык бергә. Уларның редакторы иде ул вакытта. Аннан соң ул редакторлык миңа күчте. Шундый менә Дивар газеты тылсымлы каләм дигән газет чыгарадык. Ул шушы каләмне инде бөтен кеше язучылар көтеп аладыр. Аны безнең инде Марсель Баяныш үзе рәссам да бит, текстларында үзе яза, рәсемнәрендә үзе яза. Менә шул бер килгән кешенең бер ягында килгән була инде. Ул һәр вакыт уйчан, иңнәрендә бөтен дөньяны күтәреп торадыр сыман. Танышлары аны чәнечкеле телле, сәер, каршылыклы хылыклы диләр. Бер карасаң, ул менә ханнар кебек шундый горур, тәкәббер. Бер карасаң, ул шундый уйчан, моңсу. Бер карасаң, ул дәрвиш кебек, аның күңелендә нәрсәдер бар кебек. Менә шушы күңелендәген ул дөньяга чыгарып салыр кебек, ләкин бик тирән яшәргәчтер ул аны салып чыгарып салырга да ашыкмас кебек. Анары аның адымларын карагызсыз. Кеше битендә кай вакытта кая булса да ашыкканда җигрә, чаба, тизрәк барып җитәргә тырыша. Ул вәкар белән генә атлар. Әкрен генә иттереп. Һәм менә аның кыяфәте күрәсезме, кем килә дигән кебек тоелыр. Ул бер караганда бик җәйсез кеше. Чөнки ул әгәр дә аның фикере белән синең фикерең тәңгәлләшмәй икән, ул бик тиз генә синең якка уша торган кеше түгел. Бары ул үзенекен сөрәчәк һәм үзенекен үткәрәчәк. Һәм аннары аның белән аралашуы бик җиңел дә түгел. Чөнки ул бик күп белә. Ул үзеннән азрак белгән кеше белән артык аралашырга да яратмый. Кем ниндидер бер кеше, аның әңгәмәләше кайсылыр да бер өлкәдә аннан күбрәк өйрәтер.
Бардык шундый кешеләргә аңа кызык, һәм ул тарихны бик яхшы белә, әдәбиятны бик яхшы белә. Халкыбызның тарихын, әдәбиятын гына түгел, дөнья тарихын, дөнья әдәбиятын яхшы белә. Шуңа күрә бер караганда аның белән әңгәмәдәш булу бик кызык. Икенче караганда, әгәр дә син әзерлексез булсаң, аның белән уртак тел таба алмасаң, бик кыен хәлдә калырга мөмкин. Her uçrашудан соң bu абзый нәрсә әйтергә теләсең дип әйтеп, аның иренеп кенә сөйләшкән сүзләреннән әллә никадәр фикер эзләп уйлап йөрисең. Ул бик үҗәт, шундый аз сүзле, һәр чак кайчандыр нәрсәләр әйтеп бетермәгән кебек, шундый искиткеч катлаулы шәхес. Гаҗәеп катлаулы һәм гаҗәеп кызыклы шәхес ул. Шул вакытта бүгенге әдәбиятыбызның иң асыл затларының берсе. Юбилей көннәрендә ТССРның 100 еллыгы медале белән бүләкләнде. Татарстанның Азнакай районы Балтач авылында туа һәм туган ягының чатыр тауларын биекләргә күтәрә. Аның иҗаты үзе кебек киң кырлы. Прозада, шигырьләр дә яза ул, публицист. 1979 елда «Еллар чалымы» дигән тәүге шигырьләр җыентыгы. Бер елдан «Ул чакта» дигән проза китабы дөнья күрә. Шул вакыттан бер туктаусыз иҗат итә. Марсель Галиевның китаплары телебезнең тәмен белүче һәр кемнең өстәлендә. Марсель Галиевның язганнарын инде 40-45 ел буе гаҗәпсенеп укыйм. Һәм безнең әдәбиятта ни кызганыч, татар телен, аның бүтән нечкәлекләрен Марсель Галиев дәрәҗәсендә белгән бүтән кеше юк. Туган телне барыбыз да беләбез шикелле. Менә мин дә әдәби телне беләм шикелле, ләкин мин аның кебек иттереп, менә бормаландырып, солараккан кебек иттереп, йомраннарны сызгыртып, җеп бәйләмен таратып җибәреп, менә шулай иттереп яза белмим. Менә ул яза, сүзнең тәмен белә, bir kişi yazmagancha yaza bile. Gümbezlerin kaya iyi bulgarım, kukler korğuş gülü sitti mi? Dilsiz halık, susuz balık bulup yaşarız deyip hüküm etti mi? Аның әсәрләре уйлый белә торган әзерлекле укучы өчен. Аларда көтелмәгән чагыштырулар, телне бизәп, бормаландырып, матурлап иҗат итә ул. Җыр телле, әсәрләрендә юмор сатира көчле. Каләмдәшләре белән аралашулар да урын алган. Казанлыклар журналында даими безнең уен иченә бергә дигән бер рубриканы алып баруын дәвам итеп килә. Ул рубрикада инде төрле артистлар, күренекле язучылар тормышыннан, үзенең замандашлары тормышыннан кызыклы, күңелле хәлләрне укучыга җиткезә. Ул бит әле Марсель рәссам күңелле, рәссам күзле прозаик түгел, ул әле белә дигән сәясәтче дә икән. Аның менә бу соңгы шигырьләре бүгенге тормышыбыз турында шул хәтле тәнкыйть күзе белән дә һәм аны эченә үтеп тә аңа бер протест сүзендә язылган. Шуңа күрә аларны укыганнан соң инде чыннан Марсель бу әле язучы гына түгел, сәясәтче дә икән дигән бер фикер күз алдына килеп баса. Кайту су буеннан әнкәй кайтып килә, берлегән Шәрык кызы нинди мәгънәле җырлар иҗат ителгән аның сүзләренә. Шу хәтле мудрённый итеп урысча әйткән вакытта инде шу катлау текст уланы, мәгънә инде шу хәтле көчле. Мәгънәсенә карап алам да әйтәм, ничек итеп мин моңа яза алырмын микән инде дип шийләнәм мин бу текстларда, шийләнәм мин аңа. Су буеннан әнкәй кайтып килә дигән җыр ул вакытта бик популяр иде, мин әле хәтерлим. Безнең язга җаган роман язган Мәхмүд ага Хәсәновның шушы җырга бик тәэсирләнеп, менә шушы телевизордан яңгырый һәр көнне диярлек. Марсель туганам ди, бу җыр бит үзе бер романлык ди, менә моны күз алдына китерде. Әни ди су буеннан каз кавырлар тотып кайтып килә, бу күренеш ди. Бөтен кешене тәэсирләндерә, җылата хәтта дип, менә шушы сокланган хәтердә калган, менә шу Марсель Маянишның менә шу бер җырың гына әле. Син бер җырың белән генә дә кала аласың әдәбиятта дип әйткән истә калган. Кеше әдәби зат şor zaman katlalıdır tırnak bu küresi kirgende küre, jalıştı kirgende jalı, barabir özünün kişilik sıfatlarını yoğaltmayı. Башында уйлар йөрмәсе булган җитди йөзле, тик эчкерсез бала күңелле шәхес ул. Бу көннәрдә генә Марсель Галиевның яңа китабы табадан төште. Сипкелле кояш балалар өчен шигырьләр җыентыгы. Мактансак та койшак,
Kılansaq da, şep yigitler edik maydanda. Бәхет деген сүзне искәрмәдә, бәхет тапканбыз бит. Кайда да. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Соңгы вакытта иҗтимагый оешмаларның бүгенге җәмгыятьтәге роле хакында күп сөйләнә. Аның эшчәнлеге турында да төрле фикерләр әйтелә. Мәскәүдә федераль татар милли мәдәни мөхтәриятының киңәйтелгән утырышында чыгыш ясаучыларда төбәкләрдәге татар иҗтимагый оешмаларының халык арасында абруен күтәрү һәм аларның милли телләрне, мәдәниятне саклаудагы әйтеп бетергесез зур эшчәнлеге хакында ассызыклап сөйләделәр. Илебезнең 40-ка якын төбәгеннән килгән татар мөхтәриятләре җитәкчеләре, галимнәр һәм сәясәтчеләр катнашында Илебез башкаласында узган мәртәбәле җыеннан үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. 1998 елда нибары 4 оешманы берләштергән федераль татар автономиясе бүген илебезнең 45 өлкәсендә эшләүче төбәк автономияләрен үз канатасына алган. Хәер, федераль автономия җитәкчелеге оешкан көннән бирле сон артыннан куып, аларның күп булу өчен тырышмый да. Монда бер кагыйдә: бер төбәктән бер оешма. Сер түгел, бу төбәкләрдәге татарлар арасында үзара азгыш талашны һәм һәр төрле аңлашылмаучанлыкны булдырмас өчен иң кулай шарт. Төбәкләрдә дистәләгән татар оешмалары булса да, автономиягә бар тик берсе генә әгъза булып керә ала. Шунысы игътибарга лаек, соңгы елларда төбәкләрдәге автономия җитәкчелегенә яшьләр килә башлаган. Федераль автономиядә гел яшьләр чаралары уздыра, яшьләр активын уздырабыз, балалар активы мәктәбен уздырабыз, татар яшьләре көннәрен уздырабыз. Һәм менә без аның белән нәрсәне күрсәтәсебез килә. Күбрәк регионнардан шушы яшьләрне biz шушы регионнарга әзерләүдә катнашабыз. Түбән Новгород автономиясендә дә әле күптән түгел генә яңа рәис сайланган. Бөтен оешмалардан вәкилләр катнаштылар. 115 кеше катнашты безнең. Яңа рәис сайладык, яңа башкарма директор, яшьләр килде бездә хәзер. 35 яшьлек егетебез безнең башкарма директорлыкка сайланды. Автономиянең беренче төп максаты төбәкләрдәге татарларны берләштереп, аларны бер ныклы оешма тирәсенә туплап, телне, гореф-гадәтләрне саклау буенча эш алып бару. Ерак Байкал күле буендагы Бурятиядә татар автономиясе 2004 елда барлыкка килә. Аны оештыручы педагогия фәннәр кандидаты, бик күп кызыклы милли проектлар авторы Саҗидә Батталова. Мы начали с Сабантуя, то есть байкальский Сабантуй, который мы придумали. Тогда мы прямо в районе его провели и вот консолидировали татарское население, основное именно так. Но для того, чтобы его провести, конечно, у нас ресурсов не было. Поэтому мы обратились к руководителю аппарата президента Республики Бурятия, попросили его возглавить оргкомитет, и тогда у нас все получилось. У нас Сабантуй, у нас стоит обязательно 200 тысяч каждый год в республиканской программе. Саҗидә татар теле, тарихы һәм мәдәнияте буенча бик күп төрле проектларга нигез салган шәхес. Ул бүгенге утырышта да үзенең яңа проектын тәкъдим итте. Агымдагы ел башында федераль автономия төбәкләр арасында уңыш дип аталган грант конкурс игълан иткән иде. Утырыш кысаларында аңа да яңалык ясалды. Анда җиңү яулаган Кемерово, Пермь, Омск өлкәләре һәм Удмуртия, Башкортстан автономияләренә акчалата премия алу өчен сертификатлар да тапшырылды. Без елда диярлек алабыз һәм алар ярдәмендә бик кызыклы гына эшләребезне эшлибез. Мәсәлән, быел инде без милли бизәк буенча татар орнаментлары, шигү үрнәкләре буенча бик күп эшләр эшләдек. Мәктәп укучылары, студентлар, олы яшьтәгеләр белән. Ул грантларны реализовать итеп, менә костюмлар тегәбез, инструментлар алабыз. Вот менә бу елны инде китап чыгардык. Россия төбәкләренә Татарстан хөкүмәте грантларын бирү инициативасын беренче булып депутат Илдар Гыйлметдинов күтәреп чыккан иде. Узган 8 ел моның бик урынлы һәм файдалы икәнен тагын бер кат раслады. Иң беренче ратта грантлар менә безнең инде соравыбыз да һәм без аңа шундый таләп тә куябыз. Ул инде теге җырлап бирүгә генә түгел, тел мәсьәләләрен караганда, шуларны үстерүгә булган проектларга ярдәм итәргә, төрле ансамбльләргә күлмәкләр, киемнәр алырга, төрле җиһазлар алырга, менә безнең күп кенә регионнарда татар үзәкләре бар, шуларга җиһазлар алу юнәлешендә менә иң беренче шуңа юнәлдерелә. Соңгы елларда төбәкләрдә татар мәдәният үзәкләре һәм татар йортлары ачу нык активлашты. Ноябрь айында шуларның берсе Новосибирск өлкәсендә барлыкка килде. В татарском доме у нас работает 7 человек. Официальный директор Роза Тихомирова, который уже бессменным лидером является этого татарского центра более 20 лет.
У ней штат 7 человек, я уже сказал. Площадь у нас 720 квадратов, двухэтажное здание. На балансе стоит Министерство культуры. Моннан 6 ел элек Рязан өлкәсе Касыйм шәһәрендә Сөембикә ханбикәгә һәйкәл кую эшенә киришкәннәр иде. Автономия рәисе Илдар Бикуев белдергәнчә, 3 метр биеклектәге бакыр һәйкәл бүген әзер. Быел җәй ачылачак. Памятник финансировали это при активном участии муфти шейха Равиля Гайнуддина. Вот, они являются, скажем, генеральными спонсорами этого проекта, что мы ему и очень благодарны. Утырышта катнашучылар автономиягә яшьләрне һәм волонтерларны җәлеп итү, аларның эшен стимуллаштыру мәсьәләсендә күтәреп чыктылар. Мы выдаем благодарственные письма. Они их несут в институт и получают повышенную стипендию. Вот основная мотивация. 4 көн дәвам иткән утырыш кысаларында төбәкләрдән килүчеләр Мәскәүнең Асадуллаев йортында, шәһәрнең Җәмигъ мәчетендә дә булып, аларның эшчәнлеге белән дә таныштылар. Мәскәүдән Рамисафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ижауда татар теле укытучылары тәҗрибә уртаклашты. Интернет аша китаплар укырга өйрәтү, кызыксындыру, төрле характерлардагы эшләр эшләтеп аларның белемнәрен киңәйтү бит безнең төп максат. Башкортстан татарларының милли үзәге Уфа Нур театрына 30 ел. Аллаға шүкір, тормышыбыз балқып тора, спектакльләребез уйналып тора, зрительный залларыбыз тулып тора, алдагыда да шулай яшәргә язсак. Дәресләр атнага бер калган шартларда татар теле укытучыларына белем бирү җиңел түгел. Әмма алар төшенкелеккә бирелми, элеккечә күңелләрен биреп эшли. Дәресләрне кызыклырак, үтемлерәк итүдә заманча технологияләргә таяналар, яңа ысуллар өйрәнәләр. Ижауның Габдулла Тукай исемендәге гимназиясендә укучыларга рухи-әхлакый тәрбиядә этно-мәдәни традицияләрне өйрәтү дигән төбәк-ара семинар узды. Анда укытучылар көн дәвамында тәҗрибә уртаклашты, фикер алышты. Быел конференцияга килүчеләр күп түгел. Татар телен бары фән буларак укытучы мөгаллимнәр генә җыелды. Факультатив һәм түгәрәкләр алып баручыларның, бакча тәрбиячеләренең теләге булган. Саклык чараларын күреп, аларны чакырмадылар. Форматта икенчерәк булып, конференция гаять җанлы узды. Быел укытучылар үзләре парт артында бер-берсенең тәҗрибәсен өйрәнә. Удмуртия мөгаллимнәре әгерчеләрдән килүчеләрдән һәм киресенчә. Укытучы да барын белеп бетерми, аңа да белемен арттырырга кирәк. Ижауның Хөсәйин Фәйзханов исемендәге лицейында бу дәреслек 2017 елдан кулланышта. Лицей күпмилләтле, укучыларның 50% татар балалары, аларның да күпчелеге рус телле. Татар теле дәресләрендә тагын инсерт, синкен алымнары кулланышта. Җөмләләр төзергә өйрәнәләр. Урыннарын, сүзләрнең дөрес урынга куеп, җөмләләр дөрес булсын өчен шундый алымнарны куллану бик кулай. Әгерче шәһәренең 4-нче санлы мәктәбе укытучылары дару үләннәре темасын ничек ачулары турында сөйли. Дәреслектәге текстны беренче булып йөгерек һәм саф телле укучыдан укыталар. Текстны никадәр дөрес аңлауларын фикер алышу аша тикшерәләр. Укучының һәр дәрестә сүз байлыгы артырга тиеш диләр. Теманы дәрестән тыш чараларда ныгыталар. Яшерен батырын түгел, бүгенге заман баласында укуга омтылышы яту бик җиңел түгел диләр укытучылар. Бүгенге заман баласы бит ул виртуаль тормышта яши. Бүгенге заман баласының дусты бит ул интернет. Шуңа күрә интернет аша китаплар укырга өйрәтү, кызыксындыру, төрле характерлардагы эшләр эшләтеп аларның белемнәрен киңәйтү бит безнең төп максат. Татарстанда чыккан күп кенә сайтларны без кулланабыз. Әйме? Төрле методик үзәкләрнең тоже ничек әйтәм әле, материалларын кулланабыз, без эштә кулланабыз. Тик без аны үзебезнең дәресебезгә яраклаштырырга тырышабыз. Кисим мәктәбендә җанлы аралашуга игътибар зур. Татар телендә узучы чаралар күп һәм аларда барлык баланың да катнашуына, чыгыш ясауына ирешергә тырышалар. Гадәткә кергән Илһам исемле шигырь бәйгесендә әти-әни белән катнашу номинациясын керткәннәр. Өйдә игътибар булмаса, бала да туган телгә салкын карый. Шул дәресне өйдә бала үзе генә эшли алмый. Менә минем онныклар, алар үзләренең әнисе белән, әтисе белән түгел, алар кичләрен миңа да шалтыраталар, бабасына шалтыраталар, авылга да шалтыраталар. Аңламаган дәресне без бөтен гаилә белән эшләйбез. Без әгәр дә ярдәм итә алмасак, бала бит шунда туктап кала.
Илсия ханым идегенә ярдәм итеп калмый, дәрестән тыш узучы чараларда да катнаша. Бу ел ул кос эмәсе юласын уздырды. Оныга алмас Аплы Тукай исемендәге гимназиядә укый. Туган тел дәресләре саны кыскаргач, монда түгәрәк эшли башлаган. Атнага 1 сәгать татар теле дәресе белән генә бердә алга китеп бетми. Әллә ул теге моның хәтле китапны өйрәнергәме? Әле бер сәгатьтә түгел бит. Ярты ел татар теле, ярты ел уку. Шулай бит инде. Анда бер нәрсәдә алга китеп бетми. Бу инде безнең шушы дәресләргә ярдәм итсәң, файда булсын дип дигән максат белән ачылган түгәрәк эше. Мөгаллимнәр туган телне укытуда шулай гореф-гадәтләргә дә таяна, заманча технологияларны да үзләштерә, яңадан-яңа алымнарда өйрәнә. Киләсе елда конференцияны тагын да эшлеклерәк итү турында сүз булды. Бөтен дөнья татар конгрессы аша туган телне укытуда Татарстаннан белгечләр һәм дәреслекләр авторларын чакырып. Удмуртиядан Фәнзилә Салихова, татарлар. Театр яктылыкка нурга илтә. Уфа Нур татар театрының исеме җисеменә туры килә. Башкортстан татарлары өчен милли үзәк булып саналган театр быел 30 еллык юбилеен билгеләп үтте. Тарих битләренә күз салсак, Уфада беренче тапкыр Нур труппасын 100 ел элек артистка, режиссер Сахибҗамал Гыйззатуллина Волжская оештыра. 1991 елда төбәкнең башкаласында Нур театрының яңа бинасы ачыла. Юбилей уңайыннан тантанада Татарстан делегатлары да катнашты. Милли шура рәисе Васил Шайхразыев республика исеменнән татар театрына 2,5 миллион сум акча бүләк итте. Нурлыларны котлаучылар арасында хәбәрчебез Миләүшә Латыпова да бар иде. Мин Нур театрына алар әле РТИ Дворец культуры да выступать иткәннән бирле йөрим. Калдырганым юк. Бүтән яңа спектакльләрен карарга тырышам. Театрны туган көн белән котлыйбыз. Театрны нык яратабыз. Нур театры ул минем беренче эш урыным. Мин монда әдәби бүлек мөхәррире булып эшләдем. Һәм үземнең тормыш иптәшем белән дә без Нур театрында таныштык, чөнки ул да монда эшли иде. Һәр вакыт мин театрга килеп илһам алып кайтам. Һәм кайткач язам. Ниһаять, театрның тугры тамашачылары, Казан кунаклары һәм әлбәттә нурлылар үзләре көтеп алган мизгелләр җитә. Берничә секундтан сәхнәдә сихри тамаша башланачак. Юбилей тантанасы котлау, бүләкләү, җырмың һәм әлбәттә спектакльдән күренешләр белән үрелеп барды. 30 ел дәвамында Нур репертуары үзенә төрле жанрдагы спектакльләр туплаган. Алар арасында татар-башкорт классикларының әсәрләреннән тыш, дөньяга киң билгеле драмалар да бар. Театр заманнан калышмый, эксперименталь проектларга алына. Шул ук вакытта тамашачыларның яратып үз иткән татар традицияларын саклаучы спектакльләргә тугры кала. Нур театрының тормышын яңа бинада башлап җибәрүчеләр рәтендә халыкның яраткан артисты Марат Исхаков. Күпне күрдек. Кыен чакларда булды. Бик бәхетле чакларда булды. Театр күпне кичерде инде ул. Театрның йөзе артистлар. Бүген труппада 46 кеше исәпләнә. Яраткан минем нурым, минем балам кебек. Чынлап тор балам кебек, чөнки без аны кичкенә көннәреннән шулай итеп 30 яшькә тиклем җиткердек. Аллага шөкер, тормышыбыз балкып тора, спектакльләребез уйналып тора, зрительный залларыбыз тулып тора. Алдагыда да шулай яшәргә язсын. Шундый тантана, мин тулышканмын. Үзем җылыйм, үзем көләм, шул кадәр бәхетлемен. Рәхмәтлемен бар тамашачыга, бар дөньяга, галәмгә. Нур театрының уңышлары бердәм һәм тату хезмәт итүдән. Гадәттә сәхнә түрендә артистлар эшләсә, сәхнә артында төрле өлкәләрдә зур тырышлык салган хезмәткәрләр саны да бихисап. Үзебезнең яраткан Нур театрыбызда 17нче ел эшлим инде. Нур театр сәхнәгә ул яктылыкка, нурга өндәй. Уфаның татар театрын котларга дип төрле төбәкләрдән коллегалар җыелды. Менә бу ниндидер таяну нуктасы татарның
татар дөньясының гомумән Башкортстанның шундый матур bir вәкиллеге Нур театры. Нур театрына мин беренче тапкыр 2015 елда Татар кызы бәйгесендә чыгыш ясадым. Беренче зур сәхнәгә чыгуым Нур театрында булды. Һәм инде Аллага шөкер, менә тормышымны да театр белән бәйләргә туры килде. Һәм инде менә якташларымны шушы матур, зур тантаналы вакыйга белән котларга дип Казаннан ук килеп җиттем. Яктылыкка итүче Нур сәхнәсендә ямьле мизгелләргә үрелеп барган тамаша кунакларны да, нурлыларны да битараф калдырмагандыр мөгаен. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Ташкын су ярны җимерә, көнчелек җанны кимерә ди халкыбыз. Хөрмәтле милләттәшләр, ярларны җимерерлек итеп эшлик, ярдәмләшеп яшик. Сау булыгыз.